Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Түзәргә кирәк. Наил Мәхдиев авыр булса да үз изоляция вакытында өйдә утырырга чакыра. Вәгазьләр онлайн булачак, тәравих намазлары өйдә укылачак, ифтарлар гаилә эшендә генә. Коронавирус Рамазан аена үзгәрешләр кертте. Янгын сүндерергә килгән коткаручыларга үзләренә ярдәм кирәккән. Подсолнухи бистәсендә начар юллар аркасында утны җирле халык сүндергән. Шоуда пневмония белән авыручылар саны арткан. Авырулар аерым контрольдә, чөнки пневмония симптомнары күбесенчә коронавирусныкы белән охшаш. Шуның белән бәйле рәвештә шәһәрнең дәвалау профилактика учреждениеләрендә өстәмә койкалар җиһазлана. Алар арасында 2нче шәһәр хастаханәсе, сугыш ветераннары өчен госпиталь, йогышлы авырулар хастаханәсе. Пневмония белән авыручылар коронавируска тест уза. Проводятся определенные тесты на коронавирус. Эти тесты отправляются в Казань, в соответствующие лаборатории для того, чтобы подтвердить тот или иной диагноз. Сегодня уже во второй горбольнице дополнительно развернуты 120 коек. Уже 6 человек с диагнозом пневмонии помещены туда. Әлеге тест нәтиҗәләре әзер түгел, төгәл диагноз билгесез. Наил Мәхдиев хәбәр иткәнчә, коронавирус юктырган 2 шәһәрдәшебез дәваланып чыкты. Проблемалар булуга карамастан, безгә үз изоляцияләү режимында шәхси иминлекне тәэмин итү өчен барыбызга да түзәргә кирәк, диде мэр. 6 апрельдән озын язгы каникуллардан соң укучылар дистанцион формада укырга кереште. Укытучылар һәм укучылар үз изоляция режимында ничек дәресләр алып бара. Мәктәпкәчә учреждениеләрдә, дежур төркемнәрдә балалар ничек шөгыльләнә. Бу хакта хәбәрчебез сюжетында. 6 апрельдән шәһәрнең югары һәм урта уку йортларында янәдән дистанцион режимда уку башланды. Республиканың барлык 1400 мәктәбендә дә дистанцион укыту бара. Кертелгән режимга бәйле рәвештә укытучылар да, укучылар да өйдә торалар. Все классы с 1 по 11 будут в дистанционном режиме проходить программу в соответствии с учебными планами. Все наши дети и педагоги пока будут находиться дома и будут на различных платформах, как мы уже говорили раньше, и каждый ученик, каждый родитель знает, в какой программе будет обучаться его ребенок. Балалар бакчаларында дежур төркемнәр генә эшли. Әмма КАМАЗ эшкә керешкәч, балалар саны шактый арткан. Дүшәмбе 1500-нан артык бала килгән. Гаиләләр белән өйдә утыручыларга бакча өчен түләргә кирәкми. Эту всю информацию, то есть каждый родитель обращается в свой детский садик, уточняет эту информацию. То есть на сегодняшний день есть задача и указание президента Республики Татарстан, что те дети, которые не посещают детский сад, родители освобождаются от абонентской платы. Но детские сады у нас и ту неделю работали, и эту неделю работают в режиме дежурных групп. Татарстан мәгариф һәм фән министры Рафис Бруханов билгеләп үткәнчә, балалар бакчалары һәм мәктәпләр тәрбияләнүчеләренең куркынычсызлыгы өчен барлык санитар эпидемиягә каршы чараларны үти. Эльвина Андрова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстан мөселманнары изге Рамазан айы вакытында мәчетләргә җыела алмаячак. Рамазан айы быел 24 апрельдә башлана. Дини чаралар үткәрүдә нинди үзгәрешләр булачагы турында хәбәрчебез Эльвина Андрова сөйләячәк. Изге Рамазан айында мөселманнар ураза тотарга кояш боеганчы күбәйбердән тулысынча тыелырга тиеш. Әгәр карантин дәвам итсә, ифтар яисә кичке ашны мәчеттә уздыру тыелачак. Шулай ук тәравих намазлары да өйдә генә укылырга тиеш була. Ифтарлар шулай инде. Үйләрдә үзләренең гаилә белән, балалар белән генә үткәрергә тәкъдим ителә. Инде бик мөһим булып үткәргән вакытта да бик әз генә халык белән, бик 20дән дә артырга тиеш түгел барыбызда, шундый тәкъдим бар. Әгәр дә инде үйләрдә үткәрсәк, яки кешеләр белән җыелмасак, ул безнең өчен бу көндә хәерле. Хәзрәтләр һәр көнне кичке 7дә барлык теләүчеләр өчен Инстаграмда төрле темаларга һәр буын кешеләр өчен онлайн дәресләр алып барачак. Һәр җомгада 12 сәгать 30 минутта шулай ук онлайн режимда җомга вәгызе булачак. Иләребездә булсак та бу вакытны файдалы үткәрергә кирәк, Әлфәс хәзрәт. Дәресләрдә пәйгамбәр тормышы, тәфсир мәсьәләләре, балаларга, яшьләргә, өлкәннәргә карата темалар булачак. Хәзерге вакытта коронавирус таралу мөмкинлеге сәбәпле мәчетләрдә җомга намазлары укылмый. Азан әйтелә, шәхси сораулары белән шәһәрдәшләребез дә мөрәҗәгать итә. Ураза бәйрәме быел 23 майга туры килгән. Аңа хәтле барысы да уңай якка үзгәрер дип ышанасы килә. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Юл булмау куркыныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Нәҗмәкәй авыл җирлегендә коры үлән яна. Ярдәмгә ашыккан янгын сүндерү машинасы пычракта батып юл уртасында кала. Җирле халык янгынны мөстәкыйль рәвештә сүндерергә мәҗбүр була. Тулырак мәгълүмат алга таба. Янгын көндезгі сағат 3 тирәсендә шыққан, әмма ярдәм урынга барып җитә алмаган. Янгын сүндерү машинасы созда батып калган. Аны кичке 8-дә генә биредә яшәүченең трактор ярдәмендә тартып чыгарганнар. Җирле халык уртак көч белән якындагы корылмаларны саклап кала алган. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. У нас есть свои чаты, мы созваниваемся, сообщаем о каких-то происшествиях, и просто сюда все выдвинулись, все свободные граждане, соседи. Мы лопатами, ветками тушили все это. Какого времени? Я думаю, около часа прошло, потому что вчера был очень большой ветер. Агымдагы елның февралендә суд Тукай районы хакимиятенә Эжмәкәйдә юллар төзүне йөкләгән, әмма әлегә кадәр эшләр башланмаган. Обращались и к главе Тукаевского района, получается, писали письма и вплоть до Путина обращения делали, снимали видеосюжеты, отправляли обращения. Но все это по ступеньке спускается, по итогу все это приходит сюда же в администрацию Тукаевского района, на что ответ один: денег нету. Это уже происходит с 2012 года, к сожалению. Тукай районы администрациясендә хәзерге вакытта Эжмәкәйдә юллар төзү өчен финанс чыганакларын эзлибез дип аңлаттылар. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Татарстан төньяк көнчыгышы циклонының фронталь йогынтысына эләкте. Кайбер районнарда кар явуы көтелә. Җил төньяк көнбатыштан секундына 15 метрга кадәр тизлектә. 7 һәм 8 апрельдә аның йогынтысы сакланачак. Каязучан болытлы һава көтелә. Урыны белән кыска вакытлы буран. Төнлә термометр баганасы 6 градуска кадәр төшәчәк. Көндез максималь температура 7 градусны тәшкил итәр дип көтелә. Төнлә һәм иртән бозлавык булырга мөмкин. 9 апреля благодаря юго-западному ветру существенно потеплеет, и воздух днем прогреется до плюс 9-14 градусов. Также местами пройдут небольшие осадки в виде дождя, а ночью еще возможно с мокрым снегом. И в следующие 2 суток в республике сохранится очень теплая погода. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Медицинский центр ЛС – это прием ведущих неврологов города, мануальная терапия с элементами остеопатии и классического массажа, обследование различных форм эпилепсии, консультация диетолога и психолога. Новый город, 27-19.